нинди максат белән бардыгыз һәм андагы эшчәнлек турында кыскача гына сөйләп китсәгез иде. Рәхмәт, исәнмесез. Казанда инде безнең татар хатын-кызлары җыены узды, 6-нчы бөтен дөнья татар хатын-кызлары җыены. Ул 2 елга бер тапкыр уздырыла безнең хәзер. Biz шундый бер җыенда инде шундый карар кылдык та 2 елга бер тапкыр җыелырга дигән фикергә килдек һәм быел инде ул форум узды. Монда инде Аккалфак татар хатын-кызлары гына түгел, бөтен татар җәмгыятьләре хатын-кызлары да җыелды. Монда 300 вәкил катнашты. Алар инде 5 чит илдән булды һәм 60 регионнан Россия төбәкләреннән булдылар. Шул бу 3 көнлек бөтен дөньяны җыены булды инде. Секцияларга бүлеп, безне төрле секцияларга алып бардылар. Мин үзем менә беренче секцияда катнаштым. Анда инде безгә республикабыздагы безнең горурлыгыбыз булган Минтимер Шарипович проекты буенча төзелгән Адымнар дигән лицей-интернатка алып бардылар инде. Полингвальный лицей бу. Без анда инде бик горурланып кайттык. Ул хәтле биналарына һәм укыту, тәрбия ниләрен күрсәттеләр безгә 3 телдә. Ул татар теле, рус теле һәм инглиз телендә укыталар балаларны. Һәм андагы җиһазлар безне инде шаккаттырды. Без кайтып үзебезнең Марсек Зуфаровичка инде моны җиткердек һәм үзебездә шушындый полингвальный лицей булсын дип хәзер инде хыялланып торабыз әйе. Ул инде юк димәде. Марсек Зуфарович уйлашырбыз. Булыр эшләрбез диде инде. Икенче секциясе инде әдәбиятка багышланган булды. Анда безнең Гөлсинә Сәйдҗанова чыгыш ясады. Хәзер мин аңарга инде үземнең сүземне тапшырам. Кадрия Раисин пленар утырыш булган икенче көнне булды. Анда инде Кадрия Раисина күп мәсьәләләр күтәрде. Элек инде ул татар телен кайтару, татар телен саклау, үзебезнең ана телен саклау булса, бүген инде менә безнең шундый хатын-кызларыбызны барлау, милләт бәрбәр хатын-кызларыбызны барлау һәм алар турында энциклопедия язу. Ул инде мәсәлән китерде үзенең әнисе. Аның авылларында беренче хәреф укытучысы булган. Анда инде төрле яшьтәге балаларны җыеп, өйләрендә шулай хәреф укыткан инде. Мөгаллимә булган. Яңадан инде ул ди, менә минем әнием иң беренче идән җуарга әбием ди инде. Идән җуарга өйрәтүче дә булган. Элек менә аның ди кымган белән сибеп, мунчала белән ышкып идән җуганын бөтен авыл хатын-кызлары җыелып карап торган булганнар инде. Менә ничек идән җуарга кирәк. Хәзер без күз алдыбызда да китермибез идән җууны өйрәтергә кирәк дип инде. Әйме ул бит кайчандыр башланган бу эш. Тасадыгыз Азнакай җәмгыяте, Аккалфак җәмгыяте Эльвира Саевна җитәкчелегендә бик зур тәҗрибәгә ия, бик күп семинарлар үтте. Һәм инде шушы районыбыздагы оешмаларга да сез чыгышлар ясап, хәтта мәгариф өлкәсендә үзегезнең яңа төрле тенденцияләрне керттегез. Менә шушылар хакында сез нәрсәләр җиткердегез безнең районыбыз турында? Форумда инде дискуссия мәйданчыклары булдырылган иде. Алар инде төрле урында, мәсәлән, язучылар советында, музейларда, мәктәпләрдә үткәрелде. Biz инде миңа инде туры килде язучылар берлегендә чыгыш ясарга. Анда инде бүгенге көндә хатын-кызның әдәбиятта тоткан урыны, әдәбият язучылык белән шөгыльләнүче хатын-кызлар турында һәм инде бүгенге көндә районнарда нинди эшләр барганлыгы турында инде фикерләр алышынды. Миңа инде бүгенге көндә Азнакай районында, Азнакай төбәгендә, Азнакай авылларына багышлап язылган китаплар буенча чыгыш ясарга туры килде. Белгәнегезчә инде безнең бит инде Азнакайда күп кенә авылларның тарихлары, шулай ук югалган авылларның тарихлары турында китаплар бастырылып чыгарылды. Һәм инде язучылар тарафыннан инде Азнакайның шушы китап чыгару буенча эшчәнлегенә зур бәя бирелде. Хәтта инде
Фәүзия Бәйрәмова да мөгаен Азнакайның һәрбер авылына инде 2шәр китап туры киләдер бүгенге көндә дип әйтте. Бары тик инде Азнакай турында уңай фикерләр генә әйтелде. Киләчәктә дә инде башка районнарга да инде Азнакайны үрнәк итеп күрсәттеләр. Шулай үзегезнең авылларыгыз, туган ягыгыз турында китаплар чыгаруны арттырырга кирәктер дип. Ondan soң инде бүгенге көндә шушы форумның ул төп максаты бүгенге көндә татар мәдәни тормышта, мәдәниятка, ondan соң инде үзенең хезмәтендә, үзенең һөнәре буенча зур уңышларга ирешкән шундый күренекле шәхесләр турында энциклопедия чыгаруны максат итеп куелды бу форумда. Шуңа күрә инде без Сайланова белән киңәшләштек тә, бәлки безгә инде Азнакайда да шушы Азнакайыбызның үсешенә, Азнакайның мәдәниятына, аның башка төрле социаль үсешенә зур өлеш керткән хатын-кызларны барлап берәр төрле китап чыгару турында менә фикеребез барлыкка килде инде. Бу эшне инде бергә инде, мәсәлән, сезнең белән язучылар белән, Гөлстан белән башлап җибәрсәк, бик әйбәт булыр иде. Менә бүгенге көндә Ак Калфак ничек яши, ниләр башкара һәм алга нинди юнәлешләр, планнарыбыз бар? Бик күп кенә чаралар үткәрдегез. Менә шушы чараларны тәмамлап укучыларыбызга искә төшереп шутлап китсәгез, ул чынлыкта күп ул. Истәре калдырып булмый. Елдагыча чаралардан инде алып мин менә әйтеп киттем шушы бәйгеләрне без уздырабыз инде. Яңадан безнең бит инде һәрбер балалар бакчасында бишек җырлары белән йоклату бара һәм ул инде семинар формасында җыелып, һәрбер берсе артыннан берсе балалар бакчасы үзләренә куллана башлый инде бу проектны. Яңадан инде безнең әле менә хәзер генә 6 июнь көнне без әзерлибез Әгерҗе авылында чишмә ачуны. Инде Ак Калфаклылар төзекләндерделәр. Бураллардан карап инде Буралда бит инде безнең Ак Калфак оешмасы Урсайда, Буралда бик киң эшли инде. Ул берничә авылны алып һәм менә алардан үрнәк итеп алып Әгерҗе авылында да шулай кызлар төзекләндергәннәр дә чакыралар 6 июнь көнне шул чишмә ачылуга. Яңадан инде Буралда безнең менә солдат озату юлаларын күрсәттек. Ул инде теге апалар, әбиләр үзләренең янына кызларны чакырып шигү өйрәтүне мин әйтеп тормыйм инде. Ул һәрбер авылда безнең бар шигү, бәйләү, тегүне әниләребез, әбиләребез өйрәтеп тора инде. Бирнә сандыгы, сөлге шигүләре. Әмма 4 июнь көненә без әле бик зур конференция әзерлибез. Барыгызны чакырып калабыз анда һәм Азнакайлар теләгәннәр китсен иде ата-аналарга. Бу теге менә безнең 175-нче гимназиядә шундый фаҗига булды бит инде. Шуңардан соң без инде хатын-кызлар битараф кала алмыйбыз. Һәм шуңа шул конференцияны уздырырга булдык. Монда без чакырдык психологны Казаннан, шул гимназиядә эшләгән. Ул ата-аналар белән әзрәк сөйләшеп, үзенең аңлатмаларын бирсен дип. Яңадан интернетта нинди начар ягы бар һәм полезный ресурсы интернеты дигән инде ул файдалы интернет әти-әни өчен һәм балалар өчен файдалы интернет һәм куркыныч ягы инде интернетны һәм суда, юлда балаларның шуңа чакырып калабыз. Ул 4 июнь көнне үзәгендә үткәрәбез без аны һәм теләгән кешене көтеп калабыз. Biz инде монда Ак Калфаклылар, әтиләр оешмасын чакырабыз һәм бүтән оешмаларның безнең һәм авыллардан ниләрне җитәкче хатын-кызлар советының җитәкчеләрен чакырабыз. Алар инде кайтып үз чиратларында моны үзләренең авылларында җиткерерләр дип. Һәм теләкләре булса, шушы состав белән без баралабыз. Кайсы оешма тели, шуңа барабыз да һәм үткәрәбез бу конференцияны. Елда Чатыртау җыеныбызның үткәрүне
Инде бик күп ул безнең милли төбәкләребезне берләштерә. Быел ул ничегрәк үтәчәк? Узган еллардан нинди аермалар безне көтә? Һәм нәрсәләр максат итеп куясыз? Мен инде мәдәният идарәсе җитәкчесе буларак күбрәк инде халык йолаларын, гореф-гадәтләрен инде кире торгызып, яшь буынга, балаларга тапшыру минем төп максатымның берсе. Шуңа күрә инде ел саен инде без азнакайда төрки халыкларының иҗатына багышланган фольклор фестиваль үткәрәбез. Фольклор фестиваль, халык иҗаты фестивале. Былтыр ул безнең инде Ак Калфак линиясе буенча Татнефтьнең инде грантына да ия булды. Пандемия булуга карамастан без аны барып үткәреп җибәрдек. Аның буенча фильм эшләп, ул фильм инде безнең ТНВ Планета каналында да күрсәтелде. Быел инде без шулай ук инде июль айында Чатыртау җыенын кабат үткәрергә җыенабыз. Быел инде 11нче мәртәбә. Башка еллардан аермалы буларак без аны быел инде площадкаларны да, мәйданчыкларны да киңәйтергә уйлыйбыз. Чөнки төрле яшьтәге балалар катнаша. Без инде балалар өчен, бәләкәй балалар өчен аерым бер мәйданчык булдырып, ул мәйданчыкта инде бәләкәй шушы балаларга багышланган милли уеннар, милли йолаларны өйрәтү максатын куябыз. Һәм инде аерым бер площадка, бер мәйданчык яшьләр өчен булдырып, бары тик яшьләрне кызыксындыра торган, яшьләргә кагылышлы шундый фольклор, халык иҗаты шундый борынгы уеннар белән ул площадканы яшьләргә тапшырмакчы булабыз. Һәм инде анасын инде безнең аш-суга килгәндә татар халкының бит инде күп кенә милли ашлары, милли ризыклары бар. Аның күбесе онытылган. Менә әйтәләр бит инде азнакайда күбрәк инде безнең чәкчәк әзерлиләр төрледән-төрле. Шулай инде иң әйбәт әзерләнгән милли ризыкларның берсе тәбикмәк диләр бит инде азнакайда. Шуңа күрә без инде тагын бер зур мәйданчык, площадка булдырып, шушы аш-су әзерләү мастер-классларында оештырмакчы булабыз. Төрле безнең азнакайыбызда инде күп кенә оста пешекчеләребез бар. Аларны чакырып инде мастер-класслар күрсәтеп халыкны өйрәтү. Һәм инде үзәк мәйданда инде чит регионнар, төрле төбәктән килгән фольклор коллективларының чыгышлары, инде тагын да фестивальне байытып инде төрле мәйданчыкларда татар халкының төрле милли уеннарын, милли йолаларын уйнату, халыкка өйрәтү, шундый площадкалар булдыру. Мин инде йомгаклап бер сүз, безнең очрашуны йомгаклап бер сүз генә әйтәсем килә. Әгәр дә инде безнең район җитәкчелегебез үзе патриот булмаса, үзе туган телен яратмаса, ана телен яратмаса, һәм шушы мөнәсәбәттә димендә яшәмәсә, үзенең тормыш максаты шушының белән бәйле булмаса, безнең бу проектларыбыз тормышка ашмасы. Рәхмәт безнең җитәкчелегебезгә, Марсель Зуфаровичка. Әле ул бүген дә менә Марат Готович белән очрашуда татар телен үстерү, безнең ана телен яклау, саклау буенча сораулар белән Мөслимдә очрашалар. Шу менә җитәкчелегебезгә, безнең азнакай халкыбызга без инде горурланып әйтәбез, безнең 90%-тан артык татарлар. Шуңа да безнең балаларыбыз без Чатыртау төбәгендәге Азнакай районыннан дип горурланып әйтәләр. Рәхмәт.